Күземнең алды ятымнан хәзер кая керим. Ярый әле төн пәрдәсе каплый дөрләп янган ике бит алмамны. Әдәп саклап сүзләремне кире алмакчы да идем, тик соң инде нигә кирәк изләнү? Син шуны әйт, мине сөясең. Нигә диясеңне белеп торыйм, тик ашыкма, ялганлавым мөмкин. Юпитер бит аны гашыйкларның вәгъдә сүзләреннән тик көләде, ялганлама. Бу бит уен түгел. Мин әлбәттә шушып чистигән өчен бер җилбәзәк дип уйлыйсыңдыр, ләкин бел син тыштан гына тыйнак саф кыз булып йөргән бик күпләрдән минем намусым күпкә чистарак. Хисләремне чәчеп салмас өчен сабыррак булу кирәк булган. Караңгыда шулай качакта тыңлап йөрерләр дип кем уйлаган? Кичер минем кайнар хисләремне. Һичсез әйткән сүзләремне җиңел генә яуланырга тиеш йомшаклык дип кабул итмә берни. Ул кызның һич генә түгел. Бер-беренә фәлән бирү чарасы тик. Хош кылучы изге урынга табына гына. Изге урынга кагылырга ярамый бит. Иреннәрне Ходай безгә ник биргән соң? Дуга кылыр өчен биргән изге ата. Алар булгач, сүзләремә колак салып эш кушырсыз аларга ябырдыга. Сүзегезгә колак салам, әмма илмәм. Йөрмәгез изге ана үзе үрләп. Менә хәзер гөнаһлардан арындым мин. Бер гөнаһ та калмагандыр иреннәрдә. Аның карау гомеремдә беренче кат. Гөнаһ ягылып калды минем иреннәргә. Соң алайса кире бирегез. Юк, кирәкми.